Бүген без Татар иҗтимагый үзәге әгъзалары Башкортстан Республикасының җыелдык монда пикетка. Менә бу химиклар мәдәният сарае алдында безгә рөхсәт иттеләр бу пикетны узгарырга. Безнең ике төп мәсьәлә монда. Беренче мәсьәлә Рафис Кашаповны иреккә чыгару. Аны законсыз рәвештә инде озакламый 1 ел тулачак. Аны иректән мәхрүм итеп һәм 3 елга төрмәгә утырттылар. Үзенең фикерен белдергән өчен. Шул исәптән без беренчедән аның азат итүен теләп монда лозунглар куйдык. Икенчедән без монда Россия Федерациясының конституциясыннан алымнар китердек. Шушы теге свобода слова дигән менә текстлар үзләре күренә, үзләре урынына әйтә. Икенче мәсьәлә менә Россиядә яшәүче төп халыклар, Россия халыклары дип әйтәбез, милләтләрнең телләрен саклау буенча. Аларны яклау, шул исәптән татар телендә яклау. Без барыбыз да күрәбез, Россия Федерациясе җитәкчелеге тарафыннан нинди законнар кабул ителә соңгы елларда. Хәзер Россиядә яшәүче урыс булмаган халыкларның бөтенләй мөмкинчелекләре кими, үзләренең туган телләрен өйрәнү, туган телләрен үстерү мөмкинчелекләре. Һәм шул исәптән үзебезнең укыту чаралары, телгә өйрәтү, тарихыбызны өйрәнү чаралары бигрәк нык кысылды. Без ана шуны искәртер өчен бүген пикетка чыктык.